Yıllarım, jıрларым. Әлеге төшенчәләр Гайны Мөхәммәтовлар гаиләсе өчен бер-берсеннән аерылгысыз. Тормышлары иҗатта үтә. Быел аларның үзешчән сәнгатенә аяк басуларына 50, гаилә коруларына 45 ел тула. Ел сәхнәдә Флюр абый баянда уйный, җырлар яза, Рәзинә апа аларны тамашачыга җиткерә. Гайны Мөхәммәтовларны иҗаттан тормыш авырлыгы да, яшәеш мәшәкатьләре дә аермаган. Киресенчә, гаиләне ныгыткан гына. Ике балалары да сәнгать юлын сайлаганнар. Карап торсаң, үткән гомерне шушы Түбән Кама шәһәрендә бик күп эш эшләнгән икән. Аны ул вакытта эшләгән вакытта белмәгән идек. Хәзер генә күзгә күренә башлады. Менә эшләгән эшләрбез. Еш барган сайын артка әйләнеп карасаң, күренә инде нәрсә эшләгән. Әмма ләкин әле теге артка әйләнәм дисәң дә, алга баруны дәвам итәбез, Аллага шөкер. Быел Флюр белән Рәзинә Гайны Мөхәммәтовларга 70 яшь тула. Әлеге датаны алар зурлап үткәрергә булалар. Казаннан кызлары иркәдә кайта. Ул танылган скрипкачы, җырчы. Алар сыман буласым килә. Без теге яшь кешеләр күбрәк чирлибез дип нитеп елап. Уйлыйбыз инде елларга мәтәшкән вакытта, менә әним белән әтимне искә алып, күз алдыма китереп, менә алар бит нинди дип 70 яшендә дә шундый дәртле кешеләр булып, шулардан алып, пример ничектер нитеп китәсең инде теге. Салкын су белән сиеп сыган. Беренче татар инструменталь ансамблен оештыручылар да Гайны Мөхәммәтовлар. Флюр абый җитәкләгән ләззәт берничә буынны иҗат юлына бастыра. Җырга моңа гашыйклар арасында гаилә құручылар да аз булмый. Бүген әтисе эшен олы уллары Ирек Гайны Мөхәммәтов дәвам итә. Сүз уңайыннан быел аның сәнгать юлын сайлауына 25 ел тула. Минем ул канга сеңгәч, мин аны теге әйтәләр бит инде, әнисте белән керә диләр. Шуңа күрә ул мин тумыштан сәхнә артында үстем, һәм инде миңа бүтән юл булмагандыр да. 1983 елда Гайны Мөхәммәтовлар Сандугачлар оясы исемле гаилә ансамблен оештыралар. Беренче зур чыгышлары Җидегән чишмә әдәби-музыкаль берләшмәсендә була. Ленин нурлары туган газетларын карадым, анда бүтән язмаларны язып алдым. Анда бик күп һәр кичәдә Флюр Гайны Мөхәммәтовлар гаиләсе. Аннан соң үзе белән дә бик таныш булганга күрә, мин белән ныклап үзе белән сөйләшә башладым. Ул үзидәге шундый хәтле җаным биреп, бу эшкә бик әйбәт булган булмас. Менә теге нәрсә булай түгел, бу нәрсә булай түгел, монысы дөрес түгел, менә монысы дөрес дип, үзен бик үк әллә кемгә куймыйча, шулай сөйләде. Ләкин мин актарына торгач материалларны карадым, мен әйтәм, бу бит беренче карлыгач. Бәйрәмгә Сарманнан Флюр абыйның әнисе Фатима апа да кайта. 93 яшен тутыруына карамастан, аның да кулыннан гармоны төшкәне юк. Бүген дә ул сәхнә түрендә. Уйнадым да, җырладым да. Җырдым балалар белән шулай. Һаман иртәләр бит. Онда ергәш күңелле дә инде. Күңелләр ачылып китә. Бер рәхәт булып китә балалар белән. Искиткеч дус, искиткеч зур һәм туган күңелле әйбәт кешеләр. Без аралашабыз, алар безгә кунакка килә, без аларга киләбез. Шулай да бик күңелле яшибез. Бәхет телибез аларга, бөтен коллективтан. Гайны Мөхәммәтовларның Түбән Камада гына түгел, республика күләмендә беләләр. Бер генә федераль сабан туйда алар катнашынан башка узмый. Иҗат аларга көч бирә һәм шуңадыр да алар үзләрен бәхетле итеп хис итә.
Lezzet Halkışlar Ansamblı Jırçılar Türkümü. Hayırlı kеш, muhtaram milletteşler, hürmetli şehirdeşler, isenmisiz? Көптен сезнең белән булай күзгә-күз карашып очрашканыбыз юк иде. Ник дигәндә, заманга шаукымы безнең халык иҗаты йортына да килеп калды. Түләүсез кичәләр уздыру шикләнде һәм бүген менә шулай җыела алуыбыз өчен әлеге мөмкинлекне үз өстенә алган халык иҗаты йорты администрациясенә без үзебезнең рәхмәт сүзләребезне ирештерәбез. 2016 елда шәһәрбез үзенең 50 еллык юбилеен шау бер килеп билгеләп үтте. Бүгенге очрашуыбызның сәбәбе Түгәлкәме каласының танылган Гайни Мөхәммәтовлар гаиләсендә дә юбилейлар елы иде. Флеровның хезмәт юлын башлауына да 50 ел булды. Ул 1966 елда Алабуга мәдәни агарту училищесын тәмамлап, Сарман районы мәдәният бүлегендә эшли башлый. Разия Гайни Мөхәммәтова Түгәлкәмәгә килеп 1966 елның август айында шәһәребездә оештырылган беренче татар агитбригадасы белән район авылларында чыгыш ясый башлый. 2016 елда аларның бергә тормыш коруларына 45 ел тулды. Икесенә дә 70 яшь тулды. Шуңа өстәп тагы да бер дата уллары ирекнең мәдәният өлкәсендә хезмәт юлы башлауына да 25 ел. Күргәнегезчә, бер гаиләдә шундый юбилейлар җыелмасы. Хөрмәтле милләттәшләр, әйдәгез, беренче юбилеябызны Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Флёр Бикмөхәммәт улы Гайни Мөхәммәтовны алкышлар белән каршы алабыз. Туганнар, килгән кунаклар, хәерле кичләр теләп калам һәр барчагызга да. Менә җидегән чишмә очрашу танышу кичәләрендә бик күп иҗат әһелләребезнең үзебезнең шәһәрдәшләрен, юбилей кичәләрен, иҗат кичәләрен уздырдык. Безнекендә уздырган гәле күптән түгел генә 5 ел гомер үтеп тә киткән икән. Һаман шул бер сүз һаман кабатта булады. Без инде бу елы үткәрергә булдык. Менә иҗат кичәсе итеп. Баксаң, шушы яшәгән гомер эчендә нәкъ бер кичәлек җырларында язылган икән. Җырларның һәрберсенең үз тарихы бар. Ул инде безнең шәһәр тарихы белән дә бәйләнгән, чөнки җырларның күбесе шәһәребездәге яшәп иҗат итүче шагыйрьләрнең җырларына язылган. Кичәбезнең башында яңгырап киткән ләззәт өләшәбез сезгә. Җыры мәсәлән, икенче Бакый Урман чишмәсендәге гимназия укытучысы Фәридә Гали Әхмәтова язып биргән иде. Ләззәт эстрада ансамблінің 25 җырларына. Сәхнә артында сезнең җырыгызны җырларга дип бик зур олы кунак килгән. Әйдәгез әле, сәхнәгә чакырыйк әле үзен. Каршы алыгыз, дуслар. Шәһәребезнең 39-нчы балалар бакчасында тәрбияләнүче Айлин Сираева, тәрбиячеләре Татарстанның атказанган укытучысы шагыйрә Нурзия Мирхазова. Гөлширә Ибадуллина сүзләрендә "Әй куян!" алкышлар белән каршылыйбыз.
Айлин Сираева. Әйдәне башlayın. Başlayın. Ay молодец, рәхмәт. Яшьтәләргә кавышыйлар. Бүгенге кичәдә җыр каян чыга, ничек туа дигән сорауга да әлбәттә җаваплар җитербез, хөрмәтле дуслар. Шулай да Флорага композитор булырга дигән зур хыялыгыз бар идеме? Алабада укыганда Көлт просветта бер кызга күзем төште. Шуңа сизеп алган Рафис дигән бер егет бар иде, Ташага авылыннан Ташпаралар барсыда шигырь яза бит. Әйдә без аңа багышлап җыр чыгарабыз ди. Җырларның сүзләрен язып бирде, шунда ук мәңгелек җырым син хәмдия дип көчле. Мин шуңа язарга тырыштым ки, язарга тырыштым. Нәрсәдер килеп чыкты инде шуңа. Шундан соң җыр язып бик авыр икән дип, мин шуннан соң бүтән җыр язарга тырышмадым. Аннан соң инде Түбән Камага килгәч, музыка училищесында укыгач, симфония нәрсә икәнен белә башлагач, әйтәм, симфония язуга бик авыр түгел икән дип уйлаган идем дә. Мин композитор булып китсәм, аның шәһәрдә күп файдасы булыр идем икән. Минем эшләгән эшләремне кем эшләр дигән фикердә мин хәзердә. Рәхмәт. 1978-79 елларда Флёровый күптәнге хыялын татар вокаль-инструменталь ансамбле төзүне тормышка ашыра. Ул вакытта әле андый ансамбльләр республикабызда бары икәү генә Илһам Шакиров группасында һәм Сәйяр ансамблендә була. Ләззәт ансамбле шәһәребез яшьләрен милли мөхиткә тартуда һәм аларда милли горурлык хисләре уятуда зур роль уйный. Шәһәребездән чыккан талантлы артистлар, музыкантлар Мөхтар Минһаҗев, Синел Низамов, Зөлфия Нәҗмиева, Зөлфәт Хаким, Мунча ташы театр артистлары Гамил Әсхәдулла, Рөстәм Рахманкулов беренче адымнарын ләззәттә башладылар. Кадерле дуслар, инде кашалыгыз сәхнәдә Ирнас бию ансамбле сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ирек Наскаев. Дәртле бию.
Җидегән чишмә әдәби музыкаль берләшмәсе кичәләре 1981 елда Сибгат ага хакимнең 70 еллык юбилей кичәсе белән чишмә башы булып тора. Әлеге очрашуда Ләззәт ансамбле «Татарлар елмаеп үлделәр» дигән җыр башкаралар. Сибгат ага әлеге җырдан нык тәэсирләнә, күзләрендә хәтта яшь тамчылары да пайда була. Әлеге җыр турында филология китсәгез иде. 1977 елда Рахмай ага Хисмәтуллин язучыбыз миңа Сибгат хакимнең шигырьләр китабын бүләк иткән. Мин аны укып чыктым. Бер вакыт синтезаторда уйнап утырганда 3 аккорд тизмәсе Мусалар турында хәбәр бар дип кычкырган шикелле. Шуннан соң мин Сибгат хакимнең китабын яңадан укып карап, ул татарлар елмаеп үлделәр дигән шигырь булып чыкты. Мин аннан соң җәлил һәм җәлилчеләр турында кызыксынып, алар турында мәгълүмат туплый башладым. Менә татарлар кемнәр генә сынамаган, кемнәр генә сындырырга тырышып карамаган. Фашистлар да аларны атарга да түгел, асарга да түгел, башларын кисәргә хөкем иткәннәр. Бу тәэсирләргә бирелә торган җала түгел. Алар уйлаганнардыр. Татарлар җиргә ятып елар, аларның иртекләрен үгәргән. Алар жазаға барганда да җырлап барганнар. Башларын ишафатка салгычта ялмаеп ятканнар. Хәтта бу фашистларны да титрәндергән. Бу җыр аларга мәдхия булып яңгырасын. Татарлар ялмаеп.
Ләззәт калдырышалар. Бұта жыр жазбасқан еп сөз берген деп еске түсті мына олар қанда бір жыр жазған екен туған ауыл тұрында. Каникулға бетін сағынып қайтасың. Сонда комбайнда бүтін басыларын үйінде бұйлап жүрген шақтар еске түсіп, бүтін неше біздің туған ауылында жыр турында жыр жоқ деп, туған ауылын ескемен, сенде туып, сенде өстім, күш алып шушы жерден деген ритмі көңіліме келді де, ауыл турында тағын 3 куплет жазып, сіңіртештерге беріп қалдырдым. Олар жырлап жүргендер бір 15 жылға уақыт өткеш, жазушы Рахмет Хисматуллинға беріп, мәйтен біздің ауыл шетелер шар басуда орманы суы, тау yok ауылдар жырларына айтып, сөздерін жазып береді деп, ұржан сөздерін редактор етіп, мына шындай туған ауылдың турында жыр туды. Изгі ол туған жерлер деп атадық біз аны. Қаршалығыз, құрметті тамашашылар, Флер ауылының әресі Фатима апа жетекшілігіндегі Сарман районы Иске Имен ауылы делегациясы, Флер ауылының сіңіллері Флера, Уәзире Түбәнкама музыка күлияті тәмамлағандар, һәм әнелері Әлур Ғайлымовтар. Фатима апа, сәхнәміз турында рәхим етегіз. Құрметті өкілдерге алғышлар белән аларды қаршылайық. Bu jır sağını şişmesi deyip atalar Rахмет редакциясында енді ұшыраған кіші сұрай сіздің ауылда сағыны деген шешме бар ма дейді. Мәйтем кішінің көңілінде сағын шешмесі. Һәм енді біз аны қазір изгол туған жерлер деп атадық.
Hürmetli şehirdaşlar, sizin karşınızda şuşu talap yerlerinin hem biz bilgen Sandıqaşlar Uyası Gaile Ansamblinin şişme başı Fatima Abba. Onun için bugün elbette zor bayram. Менә шулай улларын, кызларын бер юлы сәхнәдә күрер өчен ул үз гомеренә тагын 5 ел өсти. Бүген ул 93 яшьтән узган ана. Шушы көнне көтеп яшәгәндер. Шулай Фатима тамашачылар. Фатима авылдан түгел, Сарман районында бик абруйлы кеше. Авылда аның талиянынан, жырларынан башка бер генә бәйрәмдә үтмәй, хәтта сабан туйда башланмый. Район төбәк-ара фольклор фестивальләрендә ул хөрмәтле һәм көтеп алынган кунак. Шушы талияны белән 6 баланы җырлап йоклаткан һәм уйнап уяткан. Шуңадыр алар барысы да моңлы җанлы һәм музыкага сәләтле балалар булып үскәннәр. Һәм әйтергә кирәк, бу аның аныкларына да күчкән. Әйдәгез, Фатима апа, халык сезне көтә. Уйныйбызмы? Җырлыйбызмы? Fatima da Gayle da var. Sarman ki yanları dostlar.
Aferin Fatih Abla. Bertuğan Baynimaklar. Hürmetli şehirdeşler, Soy Salman Köyü'nden Yolda Sarman Köyü'nden diye Fatih Abla 1000 yaşayız, uzak yaşayız. Halkımızga hizmet ettiğinizde ulug' rahmat so'zlarimizni eshittiramiz. Shulay har vaqt tanışa bizni jillarimiz bilan suyundirib yashasangiz edi. Amin, amin, amin. Rahmat sizga. Amin davlatda olmuşlar bilan uzatamiz. Fatimatan hamdaki qonaqlarimizni. Benim oğlumdan jubileyini kutlup gelgen dostlarıma, tuğanlarıma bizim de dostlarım da bittik. Ben bunda jubileylerge geldim. Şimdi dağda giydim. Rahmet sonuna kilolerinizge. Ben oğlumun jubileyi bile kutlarga deyip bildim şimdi. Rahmet bana kutlarga. Мың тоғыз жүз жетпіс үшінші жылдар басында түгел біздің мында шәһәріміздің әдеби бірлестігінің жетекшісі Айдар Халин белән танышып, Тулай торакларда, авылларда яшьләр өчен кичәләр уздыра башладык. Яшь шагыйрьләр белән очрашып кичәләр. Шунда яшь шагыйрь хәзер инде мәрхүм Мөхәммәд Шәйхи килде, мин анда Курайда да уйныйм. Мин сиңа башлап җыр чыгардым ди, мә көйләрен үзең маташтырырсың дип сүзләрен бирде. Татар баласының тормыш гадәтсезлекләренә ярсып, тормыш юлына кереп бара торган итеп мин аны күз алдына китердем. Ак көйләре, мизәләр, тугайлар күз алдына килеп яшь чакта барып бергә белә шундый җыр туды, тугайда уйный Курай. Җырны Флоровиның әнисе Әлнур Гайнәмов башкара.
Bütün Tatar dünyasına tanılgan skripkaşı, Tatar jırlарын bütün dünyaya taratırga maksat etip koygan super Tatar halkara ansambli solisti Irke Gaynimuhamedova Aslanova. Qarşı alabız.
баруында Умырзая исемле татар халык көйі яңгырады. Иркә Аймөхәмәтова Асханова. Рәхмәт Иркә. Җырларымны берәүгә дә тәкъдим иткәнем юк, ди Флүр абый. Җиләгән чишмә кичәләренә тукталып торганда, без 2001 елдан очрашу танышулар кичәләрен үткәргәндә яңа җырлар итеп аларны кулландык. Bir вакыт мәрхүм Әсхәт Хәеркәев миңа без синең белән икебез дә уратма кияүләре, беребез шагыйрь, беребез музыкант. Менә сиңа сүзләре көе синнән дип миңа. Уратма бик матур авыл әлбәттә. Җыр үзеннән үзе язылды дип искә ала Флүр абый. Рәзинә апа 67 елда Түбән Камада оештырылган үзешчән татар театр түгәрәгендә баш рольләрне башкара. Яшьлек халык бию ансамбленең очрашу танышу кичәләренең алып баручысы һәм Җидегән чишмә әдәби музыкаль берләшмәсенең икенче бүлеген оештыручыларның берсе булып тора. Бүгенге көндә Талир Тәңкә ветераннар халык фольклор ансамбленең концерт программаларын алып баручысы да ул. Башалабыз дуслар, сәхнәдә вокаль дуэт Рәзинә һәм Флүр Аймөхәмәтовлар. Уратмага, бер атмага. Һәм аларны котлаучылар делегациясе. Күрәсез, монда да алар җыр бөйсез булдыра алмыйлар. Үзенә күрә бер кечкенә импровизация ясыйлар. Рәхмәт аларга. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле кунаклар. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм милләттәшләр, юбилейны котлар өчен сүз Түбән Кама муниципаль районының
Мәдәният идарәсе җитәкчесе Гүзәл Бохарам кызы Мөбарак шанага бирелә. Рәхим итегез. Hürmetli Flora hürmetli artistlarımız, bugün şu залда ijat, Flora Bey'nin ijatını yaratışılar, bizim folklor ansamblerimizin, kollektivlerimizin ijatını süyüşü dostlar, jilganlar. Şu matur beyram bilen sizni barazdan kutlayım. Endi Flora Bey sizni şın көңілден ылы юбилейіңіз bilen kutlayız. Бүгінгі күнде сіз біздің үшін зор өрнек болып тұрасыз. Жидді жетекші боларақ, ұста баяншы боларақ, музыкант, композитор. Әйінді ғайлаңыз турында сөзде жоқ. Бүгін Матур Ғайнымхаметовлар ижады ғайләге біз сұқланып тұрамыз. Міне Салман жағынан да көріп алдық шығыш жасаушыларының. Бик тә ғорурланабыз сезнең семьягыз белән, әйдә Түбән Кама өчен, сезнең зур өлешегез өчен бик зур рәхмәт һәм башыбызны иябез. Иҗатыгыз һәр чак шулай ташып торсын, бер кашан саетмасын. Сезгә иң изге теләкләр теләп калабыз. Әнде менә шушы грамоталарга мин инде сезгә тапшырырга тиешмен. Татарстан Республикасы Түбән Кама муниципаль районы муниципаль берәмлегенең мактау грамотасы, күп еллык намуслы хезмәте һәм милли мәдәниятне үстерүгә зур өлеш кертү өчен Гайнымхәмәтов Флүр Бикмөхәммәд улына тапшырыла. Хөрмәтле дусларыбыз, тагын кутлау сүзләре. Хөрмәтле Флүр Бикмөхәммәд улы, сезнең Mübarek юбилейгыз һәм күркәм иҗади бәйрәмегез белән ихлас котлыйм. Сез милли музыка сәнгатен, телебезне, рухи мирасыбызны саклауга, үстерүгә һәм халыкка җиткерүгә күп көч куйган талантлы сәнгатькә һәм оста оештыручы буларак дан казындыгыз. Бүген дә Түбән Кама мәдәниятенә фидакарь хезмәт итәсез. Сезгә киләчәктә дә яңадан яңа уңышлар, юлдаш булсын. Иҗади гаиләгез түрендә озак бәхетле гомер кичерергә язсын. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Мәгариф, Мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты рәисе Разил Вәлиев. Безнең бәләкәгенә бүләк, безнең яраткан Гайнымхәмәтов гаиләсенә матур бүләк итәбез. Рәхим итегез. Бик рәхмәт, Гүзәл ханым, изге туктауларыгыз өчен. Әйдә хәзер сәхнәгә Нарлуган бию ансамблен чакырабыз. Ансамбль сәнгать җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Наил Мөсифуллин Мишәр татарлары биюе.
1987 yılda şehirde Saban toyu beyramını alıp barу Урыс тіліне көше башлайды. Яңа гына оешкан татар иҗтимагый үзәге әгъзалары моңа каршы чыгалар. Үзе дә бу үзәктә актив йөрүче һәм аны оештыручыларның берсе буларак 88 елда Флер абый төп Сабан тою мәйданыннан бераз гына читтәрәк башка түгәрәк ясый. Чын үзебезчә татарча. Озакламый Сабан тоюндагы күпчелек халык шул түгәрәккә күчә. 89 елда Сабан тоюна Татар иҗтимагый үзәге җитәкчеләре КамАЗ арбасыннан үз сәхнәләрен куялар һәм ләззәт эстрада ансамбле белән халык рәхәтләнеп, татарча җырлап, биеп, күңел ача бәйрәм итә. Хәзер инде күп еллар узды. Бүгенге көндә ләззәт ансамбле өчен аерым эстрада мәйданы куелды. Һәм анда халык иҗат йорты коллективлары шәһәрдәшләргә бәйрәм ясый. Ахырда дуслар, Сабан тоюна багышлап җыр тәкъдим итәбез. Әсхәт Хәеркәев сүзләренә татар көрәшчеләре маршы. Сәхнәдә ләззәт халык эстрада ансамбле. Hörmətli dostlar, tadlaularımızla devam edəmiz.
Сүз Татарстан Мәдәният Министрлыгының традицион мәдәниятне үстерү үзәгенең гыйльми хезмәткәре, Россия һәм Татарстанның композиторлар берлеге әгъзасы Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе композитор Рифкат Әвлинга һәм Бөтендөнья Татар конгрессының Түбән Кама бүлеге җитәкчесе Рөстәм Мәҗит улы Ганиевны һәм Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Алмаз Хәмдинне чакырабыз. Рәхим итегез, кунаклар. Хөрмәтле безнең якын дустыбыз Флёр әфәнде һәм сине яратып килгән Түбән Кама халкы. Хәерле кич сиңез. Мин инде официаль рәвештә булсам да, буларны кайткач укыр дип уйлыйм бу ниләрне. Вакыт кыса, миңа алдан әйттеләр, мин нәрсә әйтәсем килә. Менә мине бераз аның теге композитор буласым килми дигән сүзләренә бераз кытыклап алды күңелне. Шуңа күрә, менә булай энекәш дип әйтәм инде. Мин инде рәхмәтле Флёрга, чөнки миңа да бер министрлык кирәкмиде. Алар сәлам генә әйтсеннәр, шуннан да алар сәлам әйтеп җибәрделәр Флёр әфәндегә. Мин инде әйтәсем килә, шуннан да ул менә халыкны җыя белә, ансамбль оештыра белә, гаилә ансамбле оештырган. Ул бердән-бер татар милләтендә халык исемен яулаган ансамбль. Әйдәгез шуны чакыл. Икенчедән, җырларны аз язса да, ләкин урман җиткереп яза. Менә монда мин аның бүтән җырларын белмим, әле уратма җырларына белә идем. Чын күңелдән яратып, мин аны күңелдән теге үткәреп йөри идем. Әмма чыннан да Сибгат абый дөресен әйткән, бу үзенең җыры турында татарлар елмай белсеннәр. Менә ул чын композиторларча язган, профессионал композиторларча. Ул мәгънә белән сүзгә карап яза торган шәхес. Чөнки аның җырлары, ул теге такмагы җыеп, беренче кине язам, аннан шунларга сүзләрне яраклаштырам дигән сүз түгел. Ул сүзне ала, аны уйлый, тирәнтен уйлап, шуннан соңга ки өсти. Менә шундый композитор, белеп торыгыз. Менә шул татарлар елмайып үлдер дигән интонациядә, ул менә ничек аларның үлүен күрсәтә. Алар озак азапланып, бөтен тормышын кичереп үләләр, дигән китәләр. Менә шул минем күз алдыма профессионал композитор буларак, менә шул мәгънә килеп керде. Инде уратмага, андан инде шатлык, ул анда кайткан. Ул кияү егете, аны кунак итәләр. Менә шундый миңа фикерләр туды аның иҗатыннан. Рәхмәт сиңа, Флёр. Син шуннан да художник. Хәерле кич, хөрмәтле милләттәшләр, шәһәрдәшләр, хөрмәтле безнең юбилярыбыз Флёр әфәнде. Иң беренчесе, мин бер-ике сүз әйтеп китәм. Ильгировканың Далат Казина мөрәҗәгать язды. Фәрд Хәйлиш Мөхәммәтшинга, безнең дәүләт советы рәисенә. Аны ул мөрәҗәгатьне разъясничий юллап чыкты дагы, менә Фәрд Хәйлиш рәхмәт хатын монда җибәрде. Далат Казина Ильгировканы ширләде. Ул аны үзе тапшырырга, мин депутат буларак разъясничийда Ильгировканы сорадылар, ул рәхмәт хатын тапшырырга. Инде вакыт әз буларак, аны укып тормыйбыз. Менә шундый рәхмәт хаты Фәрд Хәйлишнең кабул итеп ал. Аны медаль да бар. Флёр әфәнде, менә шушы түбәтәң искереп киләләр инде. Менә именно Флёр Мөхәммәтов юбилей уңаена хөрмәт билгесе итеп, бөтен татар конгрессыннан махсус чиктереп,
Kayıttık. Mene 60 yıldan aşında medalini okuyalım başta. 70. Yaşattılar Flora oyunu. Ama 70'e bir bulmuştu bana. Söyle. O koptadır benim. Şuna bir iki söz edip gidem dagın. Mene bunda şeşegi var. Nazile pasakta kadar sevdiniz. Yerine kişiyken de yok iken de hatun kızıyorlar. Şuna şimdi inmeni şuna. Mene Almaz Kamzilman'da действительно aytib gidesi gele Gani Hamatovlar ailesi sandıqaşlar üyesi. Reseyde, Avrupa'da bizning Tuban Kamni, Nijikams neftekimikni tanıtkan şuşa ansambl. Şuna pek zo'r rahmat. Anın başında tura Fatima Ali. Men bir iki so'z aytib ketam, İlham abining 70 yaşını nechek o'tkazdik. Fatima abi bilan bizning Gani Hamatovlar o'tirib ketdik. Qozonga Kamal teatrına chiqdik tag'in. Ama alıp beraber Javit hem Almaz Hamzin. Bizge söz verdiler. İlham abiga kartina verdik. Barganda abiga abi nasiki beylegan İlham abiga aytib berdi. İlham oğlum sarman yağına ko'proq qaytganda oyog'ing to'lmasin deb betik tagin. Fatima abi garmonda o'ynab, jirli yaş vaqtlarni esga tusha boshladi. Nechik abisi so'g'ishga ketgan, qaytmagan, shu italyan olib qolgan. Nu Silida jirli, onun vaqti var. Halk rahatlanıp tınlay, Javit çıktılar bir zaman tizlerine de abi zinhar için tukta indi de. Almaz ikinci mikrofondan, abi unya soğuş bitken çıka unya abi. Bıraktırıp, halkının motor ettirip, köngülü kulşabını kursakiz ana şu vakıtın teras televizyonda. Bana şunu için Fatima abiga Evet, istenetler Fatima sana varıp gelişeler. Rahmet. Hürmetli milletdaşlar, rahmet mana bugungi kechani shular turib motorishtirib uyushtirganga bizning to'ralarga rahmat, bizni bugun anglab shu konsertga ruxsat berganlari uchun. Bu mana shu shunday ana kim ko'rdi 93 yoshlik abi garmonda o'ynab jırlagan. Guinness rekorduna chiqarga kerak. Ko'rsatirga kerak. O'zimizning Qatar xalqining nechik bo'lganlari. Rahmat barcha. Hurmatli rahmat. Beraman. Rahmat. Karısa Rüstem Eciç ektiğinde benim isimini çıkardı. Onun ideyası bilen Rüstem Eciç'nin ideyası bilen men bir yıl şoması Uzaklamutula Cilgen Çişna turunda kitap yazıp yaptım. Onun ideyasını Rüstem Eciç etti. O bir iki ay içinde hazır olacak. Şuna göre uzak söyleyip durmayayım. Blur turunda çünkü onda bayta orun verilgen sana. Çünkü sen en birinçilerden bulup özünde sizmişe şu zor vakıyaga, şu zor edebi, müzikal, terbiyevi çaranı özün başlap jibergen ülkemizde senin çakalansın. Mene şu senin icadın şuşuna gelip turargen, Cilgen Çişmege. Okursuz hazır bulgaç, kitap bir sağlığı çıkacak. Ondan sonra şunu zeytesi bile şulay yalgıçlık buldu. Emeleki motor yalgıçlık diye böyle. Min de papkanı 60 yıllık deyip hazırlayıp geldim seni. Bir gün Şulay Brazil Aliyev'nin benim klastaşım, oğuldaşımın yubileyine doğru geldi. Milli Kitaphanada Şulay Jiyılışkanlar, hizmetkarlar, onun doğan günün ötkerler. Men de özümün gruplarga kış babay müştene şoğalırağına gelgeniydim, bilmedim men anda. Onda beyren bulasın, o sen bulgaç aybet bulayın, deyde, çişin dediler de. Aşağıp mena söz verdiler. Hele geçerine biravının 75 yılının ötkergen idi. Men yıllarında jiberdim, bugün de seni hazırlayayım ana. Ömrünün ortası iyilere, kalasın ötkenin sizmide, senin durmuşunu siyevin saklansın yüzlerge jitkende, 75 bugün sen hadi Brazilya. Şulay deydim bugün, neşe bala jırlısın sen deyim. Men abi 72 ne dedi? Meytem bozdum. Meytem men sana teleganiyim, şu kadar yaşasan tağında degen sözü var idi ahırda.
75 дегеннән соң. Мен әйтәм, кыздың, мен бит сиңа зур теләгем бар иде. 150-гә хәтле җит яшәргә сиңа. Ә син 140-та калдырдың дип. Башка Туктан мен сиңа паркада битәң иштәлеге бар достым, иштәлеге бар. Эми озаклашабыз. Мен шулай теге мен җырлыйсызда бар, бүген бийсезда бар, сөйлисезда бар, булмады инде ярар. Китаптан укырсаң, эми әйтәсе килгән сүзләр. Шулай да мен бүген юлдый килгән вакытта уйлап шигырь яздым сиңа. Һәм сухрау өстендә туктап, моны язып куйдым. Ошак-ошак, ләкин ни тыңлаямы? Флюр. Олмас. 60 яш тутыргансың. Дип куйган менә. Әйе. Менә шу 60 яш. Менә шу 60 дип торам мин. 70 яш тутыргансың. Сәхнәдә сиңа түр тамашачы алкышлавын ишетәсеңме? Түр. Батыр егет булгансың. Шәһәр килгән дер-дер, син катнашкан һәр җишмәдә җырлады гөр-гөр. Флюр! Син егет кыз үстергән, уңган зат бердән-бер. Алар бүген ут уйната. Әнә күр. Флюр! Мондый шәп хатынны син кайдан таптың? Ул нур, янында гел биеп йөри. Бәхетең ул зур. Флюр! Тормышыңда синең гел булгандыр, ур. Инде кылган гамәлеңнең игелеген күр. Флюр! Син нәрсә? Синең кебекләр татарда булса иде дим күбәү. Меңнәргә берәү, миллионнарга берәү. Әнә шуңа кул чабалар, дәррәү. Ömrünün tası illede, kalasın ütkənin sizmide, əsinin turuşunu süyüven, sağlansın yüzlərgə jitkəndə. 70 yaş bugün siğa, dostların jıyılan yanına, şad bulur idik biz, qədərli dostumuz, şu kadar yaşasan tağında. Şad bulur idik biz, kadırlı dostumuz, şu kadar yaşasan tağında. Ömrünün ortası illede, buldu bu dağlı jilde. Sin bizge gülürnek her payda, aldana baş verme. 70 yaş bugün siva, dostların jıyılan yanına. Şad bulur idik biz, kadırlı dostumuz, şu kadar yaşasan dağında. Şad bulur idik biz, kadırlı dostumuz, şu kadar yaşasan dağında. Burada kabul ettiğim 90'da yıllarım var. Yani 90'da bu ülkede varım var. Rahmat Güzel Kurban'da onaklar. Matım tebrik kutlularımız istedik hatırlarınızga. Hem bu işlerimizde gelip yönlendirgenimiz için ulu rahmat sözleri geliştiremiz. Şimdi dostlar, Muhammed Şeyh'i sözlerine yazılgan Şulman sözlerini tınlayız. Başkaralar İrik'e Hayni Muhammed'in. Alkışlar
Әтиләре һәм апаларыннан колышмаска тырышучы яшь гаилә дуэтын сәхнәгә чакырабыз. Азамат Айзилә дуэты. Дәвамиләре Гөлсира Ибатуллина сүзләре юбилеем белән дәват исемле җыр яңгырый.
Eylefen dostlar, sahnəyə Sandığaçlar Uyası Qayni Muhammadovlar Xalıq Qaylı ansamblini çağırırız. Alqışlar bilan qarşılayın dostlar ediniz arasında. Tatar xalq jiri şiye şiye. Sandığaçlar Uyası Qayni Muhammadovlar Xalıq Qaylı ansambli. Ansamblin sangat yetakchisi Tataristonning Oqqozon madaniyat xizmatkari Flor Qayni Muhammadov. Hürmetli arkadaşlar, fotoğraflarımızın devam ederiz. Söz Xalq ijodi yurti direktorining madaniyat bo'yicha o'rinbosari Luiza Shokirjon qizi Shayxiddinovaga beriladi. Rahmat etiniz.
дуслар, туганнар, кунаклар, бүгін чынакта бик зур бәйрәм безнең иҗат йортында сезне күрүгә бик шат. Рәхмәт сезгә мондый бәйрәмгә килгән өчен. Бик сезнең яраткан композиторыбыз, музыкантыбыз көткән. Менә килгәч бик зур сезгә рәхмәт. Бу иҗат бәйрәмебез бик матур, бик күркәм, бик шатланам, что мондай безнең талантлы кешеләр безнең арасында бар, безнең коллегалар, безнең бу гаилә белән без бик озак күп кенә эшләдек. Бөтен Россияны җөрдек. Бөтен Россиянең татарларны биттек, җырлаттык, уйнаттык. Безнең ғұрып-гадәтләрне онытмасын диеп, безнең мондай ин коллектив, иҗат коллектив, гаиләбез, матур гаиләбез, матур иттереп, үссен тагын, иҗат белән безне сөендерсен, потенциал аларның күбәле, менә балалар да үсеп җитә, тагын балалар булыр, правнуклар булыр, менә Алла бер сала теләсә, андый гаилә бөтен правнукларны төзеп тә концерт бирербез әле. Хөрмәтле кызлар, рөхсәт итегез почетный грамотаны тапшырырга Флёр Ганимухаметовка. Почетной грамотой награждается Ганимухаметов Флёр Бикмухаметович за долголетний плодотворный труд, вклад в развитие национальной культуры в связи с 70-летием. Директор, иҗат йортының директоры бүген килә алмады, чөнки безнең иртәгә бик зур чара була. Ул хәзер совещаниедә, администрациядә. Поэтому аның исеменнән рөхсәт итегез, аның тәбрикле сүзләрне укырга. Уважаемый Флёр Бикмухаметович, вы по праву принадлежите к плеяде талантливых профессионалов высокого класса, чье творчество, выдержанное испытанием времени, стало яркой страницей культуры нашего города. Вы замечательный музыкант, хранитель культуры татарского народа и передаете свой опыт молодому поколению, являетесь народным самодеятельным композитором, песни, которые звучали на протяжении всего вашего творческого вечера. Спасибо вам огромное, и мы надеемся, что вы еще долго-долго будете своим творчеством радовать жителей нашего города. Здоровья вам и творческих успехов! Как говорится, так держать, служить нашему городу. Qutlovlarimizni davom etamiz. Yong'in Rapozandan kelib tushgan shulay qonog'imiz Moncha Tashi teatrining san'at yetakchisi Tataristonning xalq artisti G'amila Asqadulla ham Rustam Rahmanqul Qizg'inchinsky Tataristonning otqazon artisti. Hurmatli shahardoshlar, shaharimiz qonaqlari bilan o'zimdan yugurib kuni qaytib yetdim. Uzoqlarga Allohga shukr jum bor hozir. Bek zo'r bayram shaharimizda bizning teatr yaqinlarına berek to'g'ri, chunki bizning birinchi o'quvchilari yana programmaga meni qaytgash, meni qaytib soqolda yo'q edi. Uni nima balkigina bildiruv boshqa tanishdik. Uni men ayta iptash so'rak malay o'jarlar benim boyada o'ynayib bir de arena jag'ına qarab, menga qarab turadi. Meydan ishlar bo'lay qaraysan deganim, sen de o'qidim mana bir, aytam o'qimadim. Boyandirish basasin deydi. Ondan so'ng kelolmay bir necha kundan keldik biz. Ulaytamiz bizning kollektiv var. Mana boya bir program bor, men qarayib turdim shu qadli. Men ana meyda virtual bir kunga to'g'ri mana 3 kun ichida men aylanib keldim. Mana shundan biz endi Qozonlarga borib yurdik. Ansambl bo'lib endi ana Shamsiylar kirish kelgach, yakunda yumor bo'lib, ularning konsertini olib borib shular Nijotashmaylar, Shonkarafurovay, Razirapa. Sizga bizning aytib bilan shekilli, sizda necha marta bunday endi qaybirlari yomg'ir shiqlab, uylanishib bitdilar.
Semih bulan. Tizip salalar ya. Kiş bir amında yatayın. Devren amında pişken. Yaşlarını uyuşturup Tatar balalarına muzika bilimi berip bilemi anıtı üretken kişiyim. Gitarada da şundan sonra öğrendiğinde hem ömür boyu ben sahne boyunca uzatıp geldi senin hizmetlerin senin bilimin bizge 50-80 tugul 90'ı da kerek sana 100'ü de kerek 120'sine bizge niş aldı. Birge olayı kısmı. Hayır. Hatırına uçaklayasın. Bilek millerine rezine kalsına rahmet. Sen Flora Bey'in her vakit aldığında yürüdün. Acayip oldu. Aldığında yürüdü. Altımız aldı. Bireyler vaktinizi kubarlayın. Bir kızık bir ne kilgen. Ekspektif ettiğin hatınlar cebetken. Siz hatınlar yaratasın mı yerler gezine? Yaratabız. Toştu mu? Toştu. Hazır çıkarız da sotubelarımız degen. Davay her birimizde yeriniz gelsin, mıskıcı var gelsin. Canım bağır, misini yaratam. Bu şey gönder. Davay telefonlarınızı getiririz. Zıplayalım da parayı. Tegine müziklerden tuttular. Sen neresi çıkındın valla? Bugün şeyden. Sıktığım gerek olsa sana da dersen de falan yapmalısın. Başım sözler. Ama böyle sizde bana evreler bulmaz. Sıkar var. Birge olmanız. Telefon çokta da. Birge olayım. Buz olayım. Bayram olayım. Şimdi ilerlerimiz kadar dolu olsun Allah'ımızda. Bizde milyon kişiler şehirde kayıtlandırsın. Çünkü onda benim Rahmet ediyoruz, hürmetli konuklarımız. Haberli tamamlaştılar. Tataristan'ın Atmazanlar Medeniyet Hizmetleri Flör Gayri Muhammadov'un yıllarım, şerlarım diye atılgan icad kişisi ahırına yakınlaştı. Şimdi yumbaklау söz edip yübülerinin özüne Flör ağasını sizge veririz. Rahmet ediniz. İlk söz kuvvetesi kilgeni cemaat vakit kısa sözdü ki rahmet sizge merşvayı jiyip kilgen için bunday jiyiplar bizge bir kerek bir-birimizne yakınrak tuyu için, bir-birimizge yakınayı için, bir-birimizge merşvayı çıkışlarımıza kararlı horlanı için hem de bir zor rahmet eytesi kilemler şu kişinin işturda buluşkan milletteşlerimiz için, bizimizin şehir boşluklarına, bizimizin halk icatı administrasyona, bizimizin tüven kamen iftihim, Profsoyuz birleşmesi yetakçisi Hayrullah Alibat Buluşka, Центр монтажа автоматика, жетекші Бекнақ Болыштың, оңада Бекзір Рахмет, так езітмен профсоюз ұйымшылығы жетекшісі Салиев Ахмет Авдеевич Шойық. Hem başka bir türlü rafay buluşkan kişilerine bir türlü rafaydı. Biz ne desek ki tazalıq, bayrak dileriz sizge, oğayla bahsi dileriz sizge. Eğer de siz bulmasanız, sizin alkışlarınız bulmasa, biz bir de basıp tura olmaz idik, hem bu konsert da bulmaz idi. Rahmet sizge, nakitli aileden. Rahmetinizge rahmet. Adımızdan ailelerimizge iyilik, sağlık, bereket dileriz. Biz sizin bilen sabunlaşarız. Birge olayım, birden olayım. Bugün programını alıp vardı Memnali Muhammed Şen. Flör Gayri Muhammadov kiye Feliz Yarulik sözlerinde yazılgan Jır Kaldırın Jirde isimli jırı bilen kişemizde tamamlayız. İse bir bulunuz. Kıyaş olur
исән имин булыгыз. Рәхмәт бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.